Шул вакыт кемнәрдер Гайса янына килеп, Пилат үтерткән Галиләялеләр турында сөйләде. Корбан китергән вакытта үтерелгән әлеге кешеләрнең каны корбанлык малының каны белән аралашып аккан ди. Шушы хәлгә карата Гайса, бу Галиләялеләр калган бөтен Галиләя кешеләреннән гөнаһлырак булган өчен шулай җәфа чиккәннәр дип уйлыйсызмы диде. Юк дип әйтәм мин сезгә. Әмма тәүбә итмәсәгез, барыгыз да алар кебек һәлак булырсыз. Яки сез Шилуахтагы манара басып үтергән шул 18 кеше Иерусалимдә яшәүчеләрнең барысыннан да гаеплерәк булган дип уйлыйсызмы? Юк дип әйтәм мин сезгә. Әмма тәүбә итмәсәгез, барыгыз да алар кебек һәлак булырсыз. Шуннан Гайса мондый гыйбрәтле хикәя сөйләде. Берәүнең йөзем бакчасында инҗир агачы үсеп утырган ди. Бер вакыт ул бакчага килгән дә агачтан җимеш эзләргә тотынган. Ләкин таба алмагач, бакчачыга: "Менә 3 ел инде мин шушы инҗирнең җимешен җыярга дип киләм, ләкин таба алмыйм. Кисеп ташланы. Ни өчен ул урын алып тора?" дигән. Бакчачы исә аңа булай дип җавап биргән: "Хуҗам, аны тагын 1 елга калдырып тор. Мин аның әйләнә тирәсен казып, тирес салырмын. Бәлки киләсе елга җимеш бирер. Юк икән, кисеп ташларга кушарсың." Шимбә көнне Гайса гыйбадәтханәләрнең берсендә гыйлем бирде. Анда 18 ел буена явыз рухтан интегеп бөкрәйеп беткән, бөтенләй турая алмаган бер хатын бар иде. Аны күреп, Гайса үз янына чакырып алды да: "Апа, син чиреңнән котылдың" диде. Гайса аның башына кулларын куюга, хатын шундук турайып басты һәм Аллаһыны данлый башлады. Гыйбадәтханә башлыгы исә Гайсаның шимбә көнне дәвалавына ачуы килеп халыкка: "Эшләү өчен атнада 6 көн бар. Чирегездән савыгу өчен шимбә көнне түгел, әнә шул көннәрнең берсендә килегез" диде. Хаким Гайса аңа җавап итеп: "Ике йөзлеләр, шимбә көнне сезнең һәр кайсыгыз үгезен яки ишәген утлыктан ычкындырып су эчертергә алып бармыймыни" диде. Ибраһим нәселеннән булган бу хатынны 18 ел буе шайтан бәйләп тоткан. Аны бу чиреннән шимбә көнне азат итәргә ярамыймыни? Бу сүзләрне ишеткәч, аңа каршы сөйләүчеләр барысы да оялдылар. Бар халык исә ул кылган данлы эшләргә шатланды. Шуннан Гайса: "Аллаһы патшалыгы нәрсәгә охшаган? Аны нәрсә белән чагыштырыйм" диде. Күз алдына китерегез. Бер кеше үзенең бакчасында горчит сорлыгы утырткан һәм ул агач кебек биек булып үскән. Кышлар аның ботаклары арасында оя корган ди. Сүзен дәвам итеп ул: "Аллаһы патшалыгын нәрсә белән чагыштырып була икән" диде. Ул ашыткы кебек. Менә бер хатын ашыткы салып бер капчык оннан камыр басып куйган һәм бер никадәр вакыттан камыры бик нык кабарган ди. Гайса шәһәр авылларда туктый-туктый халыкка гыйлем биреп, Иерусалимгә таба юл тотты. Кемдер аңардан: "Әфәндем, шулай бик азлар котылырмыни?" дип сорады. Ул исә андагы кешеләргә җавап итеп: "Тар ишектән керергә омтылыгыз. Сезгә әйтәм, күпләр керергә тырышып карарлар, әмма булдыра алмаслар" диде. Йорт хуҗасы торып, ишекне бикләгәннән соң: "Сез тышкы яктан ишек кага башларсыз һәм: 'Әфәндем, ишекне ач безгә' диярсез. Ә ул сезгә: 'Кем икәнегезне һәм кайдан килгәнегезне белмим' дип җавап бирер. Шунда сез: 'Без синең белән бергә ашап эчтек, һәм син урамнарыбызда безгә гыйлем бирдең' дип әйтә башларсыз. Әмма ул:
Кем икәнегезне һәм кайдан килгәнегезне белмим. Явызлык кылучылар, һәммәгез янымнан китегез дияр. Ибраһимның, Исхакның, Якубның һәм барлык пәйгамбәрләрнең Аллаһы патшалыгында булуын, үзегезнең аннан куылуыгызны күреп, сез еларсыз һәм тешләрегезне шыкырдатырсыз. Көн чыгыш һәм көн батыш, төньяк һәм көньяк тарафлардан кешеләр килеп, Аллаһы патшалыгында мәҗлестә утырырлар. Хәзер соңгы булганнар беренче, беренче булганнар ахыргы саналыр. Шул вакыт берничә фарисей килеп Гайсәгә: "Сиңа моннан китәргә кирәк, чөнки Херод сине үтерергә тели" диде. Ул аларга болай дип җавап бирде: "Барыгыз, ул төлкегә, бүген һәм иртәгә җиннәрне куып чыгарам, авыруларны савыктырам, өченче көнгә эшемне тәмамлармын дип әйтегез. Ләкин мин бүген дә, иртәгә дә һәм берсе көнгә дә үз юлымны дәвам итәргә тиешмен. Чөнки пәйгамбәрнең Иерусалимнән читтә һәлак булуы мөмкин эш түгелдер. И Иерусалим, пәйгамбәрләрне үтерүче, хозурыңа җибәрелгәннәрне ташлар атып кыйнаучы шәһәр. Кош үзенең балаларын канат астына җыйган кебек, мин дә синең халкыңны ничә тапкыр шулай бергә җыярга теләдем. Әмма сез, Иерусалим кешеләре, каршы килдегез. Инде менә изге йортыгыз бушап, ташландык булып калыр. Сезгә шуны әйтеп куям: Раббы исеменнән килүче мөбарәктер дип әйтми торып, мине кабат күрмәссез.